Hayırlı gün, hürmetli müəllimler, hürmetli жетекçiler, kadirli dostlar. Kişi ömrü basqış bit ol. Her gün alğa, her gün biyikке. Basqış bilap gadil mengen kişigine başkalarına ürede, doğru yol ko'rsata ola. O'qituvchi, inglarinde izgi burish, kelajak bu'nni tarbiyalov. Siz baxtli, o'z burishing'izni nomus bilan o'tab yashashgan. Bugun bu zalda ko'p qirli san'atga ega, eng ijodiy bolalar ko'nglining barliq nishkaliklarini tuyib, sobiqlarini shaxs etib o'stiruvda zo'r kuch qo'yib ishlovchi pedagoglar. Ular bu yilgi o'z hunarlarining ustasin oshirlovchi belgilarning munisipal etapida qatnashib, loyiqli o'ngishga erishdilar. Bolalarga tarbiya һәм өстәмә белем бирү өлкәсе хезмәткәрләренең һөнәри осталык конкурсының муниципаль этабы 25 январь һәм 4 февраль аралыгында узды. Бәйгедә 30 мәктәптән 72 педагог катнашты. Тәрбия эше буенча директор урынбасарлары 12, педагог оештыручылар 16, сыйныф җитәкчеләре 30, өстәмә белем бирү педагоглары 9 һәм педагог психологлар 5, 55 Ашык шыгыр, 17 мастер-класс, 12 тәрбия проекты каралды. O'qituvchi xizmatida yaxshi sinf yetakchisi bo'lu degan muhim missiya bor. Sinf yetakchisi bo'luning javobliligi g'oyat zo'r. U ting'isiz, mavqtirg'ish xizmat ham zo'r ijodiy uyushtiruv san'atine ega bo'luni talab etadi. Tebriklar uchun sahna turida Алтаныш муниципаль районы башлыгы Энгель Навап улы Фаттаховны чакырабыз. Исәнбез, хәерле көн. Хөрмәтле безнең конкурста катнашучылар, хөрмәтле безнең директорлар, шул вакытта тәрбия буенча урынбасарлар, барыбызны да котлыйм. Бүгенге бәйгенең финалы белән класс җитәкчесе ничек шуннан аерып аласың, бүген шуннан да әйбәтрәк белүче кешенең баланы юк бүгенге көндә. Әле семья белеп, гаилә белеп бетермәс кәмгә. Ну класс җитәкчесе бүгенге көндә белән иде. Кемнең кем икәнен, кайсы баланың нинди гаиләдә үскәнен, нәрсә кирәк икән, нәрсә җитмәгән. Юкка илебез президенты Путин дәрәҗәсендә бу класс җитәкчеләренә шундый әһәмият бирелмәгәндер инде. Күрәсез бит инде ул. Нидән? Беренче январьдан ук бит безнең өстәмә түләүләр закон кабул ителде броде. Или 1 сентябрьдә кирбит алды. Закон кабул ителде. Менә хәзер яңа уку елына класс җитәкчеләренә өстәмә түләүләр дә барлыкка килә бит инде. Аңа карамастан. Барыбер инде ул теге укытучы булып туарга кирәк дибез бит инде. Класс җитәкчесе булып та шулай итеп эшләргә кирәктер инде. Шуны яратып, балаларны яратып, аларның һәрберсенең ни дәрәҗәдә яшәешенә керергә тырышып, шундый дәрәҗәдә алып барырга кирәктер инде. Акра уйларга кирәк, киләчәктә дә инде сезгә дә мөрәҗәгать итәм, Ләйсән сезгә дә, Айнур сезгә дә уйларга кирәк безгә формулалар. Ничек без аларны тагын да кызыксындыра алабыз. Мин әйтмим материалны. Барыбер материалны алар бөтенесе бергә бер тигез бара торган әйбер. Башка безнең үзгәрәк булган конкурсларыбызда башкачарак булырга якын килербез. Ну әйткәнемчә, менә соңгы вакытта бу нигә безне карап, шул гимназиядә, например, арак игътибар итеп, басым ясарга тырышып карыйбыз. Эченә керсәләр ниләр бар? Әйтергә кирәк, ләйдиулары да бар. Ну калитмәсә бер нәрсәсе дә юк ансыр. Бездә башка кем эшләргә тиеш иде. Безнең балалар иҗалар бар. Көндә шул класс җитәкчесе ата-аналар өчен класс җитәкчесе булырга тиештер инде. Алар белән эшләмәсә, балаларына да барып җитеп булмай торгандыр инде. Шуңа күрә бу конкурсларга бүген әһәмият бирмәй мөмкин түгел. Психолог бөтен мәктәптә дә юк әлбәттә. Шул вакытта киләчәктә ул бөтен мәктәптә дә булачак. Иманым камил, тормыш шулай барса, Аллада мондый хәрәкәтләр барса, ул һәрбер мәктәптә olacak kиләчәктә, чөнки җәмгыятендә ул иң зур проблема санайлана бара. Дөресен әйтергә кирәк. Психологияктан тәрбиялау, психологик авырлыклар бар. 90-нчы елларга, 40-нчы елларга иң күп кешене интектерә торган авыруларның берсенә әвереләчәк дигән
Мен sizga ne жибердим дейmi? Директорлар группасына. Нәрсе ол iPhone һәм ул безнең баш миенә ничек тәэсир итә дигән. Вот деген иде. Давоста булган лекция. Жыл сайын анда Герман Греф не үткәрә, иртәнге завтрак үткәрә. Шунда сөйләгән беседа ул. Ел сайын шул образовательный программага багышлап үткәрә ул завтрак. Менә без ул шуңа багышлаган. Шуңа күрә ни дәрәҗәдә ул безнең башыбызга тәэсир итә бирәк тә яшь буынның психикасына тәэсир итә. Әгәр дә без моны аны белеп эшләмәсәк, тоже мәктәп үзенең ролен эшләп бетермәй, башкарып бетермәй дигән сүз бит инде. Шулай булгач, берсеннән берсе аерып ала торган түгел инде аның. Инде бүген менә без бүген беренче тапкыр ни үткәрәбез? Кадрлар буенча форум, яшьләр форумы дип атыйбыз инде без аны. Министрның беренче урынбасары килгән, яшьләр министрның урынбасары килештек менә яшьләр белән эшләү буенча бүлек төзибез дип аерым. Бер янда бер егетебез басып әйткән да иде. Менә мин аны яктанышта информатиканы биреп бетерәлмәш, мин дә нефтекамская аша укыдым ди. Тогага кубалда белән чыккан кебек булды инде шуның кебек. Бездән торганы бик күп булган кендәлин. Мәгариф системасыннан белем бирү белән түгел, тәрбия мәсьәләсе буенча. Әле шартлар җитәрлек. Бүген без дин әһелләре, тәрбия өлкәсендә эшләгән шәхесләр белән очраштык. Хәтта инде күп эшләнә. Мин тренинг каритәсем килми. Безнең балалар кем белән очраштырганнарларның много директ, акыллырак да, тәрбиялерәк дә. Карит бирү зансын. Ну безгә дәш китәргә кирәк, дәш эшләргә кирәк. Шуңа күрә хөрмәтле конкурста катнашучылар, сездә мин барыбызны катнашып, чөнки инде сез җиңеп килгәнсез монда. Кемнән нинди дәрәҗәдә ни алуына карамастан җиңеп килгәнсез, шуңа күрә җиңүегез белән кылдым. Киләчәктә инде андый җиңүләр тагы да күбрәк булсын. Кемнәр инде безнең республикага кайта бара? Безнең былтыр республикада җиңүләр бар, әйеме? 2 бит. Так что Лейсан Айнур шуннан ким булмаса инде быел да бай. Әзерләгез әйбәтләп, хәтта инде узган финал мәле бездә үткән. Зоны бездә иде. Быел зоны кайдасың? Шулда яралайса, яра, шулда да не ярак җитте шуңа күрә. Беләбез хәзер ничек җиңәргә мөмкин икәнен, шулай башы күзлектән чыгып, әйбәтләп әзерләнеп барып, республика конкурсында да җиңеп кайтарлык булса инде. Әле генә нидә булдым мин? Медсовет утырышы. Медицина хезмәткәрләренең советуында да. Анда да әйттем, менә былтыр Рифа җиңде. Участковый врачта җиңде бит алар. Врачында җиңде бугай. Менә бер инцидент, менә уже бар. Уже киләсе елга икенчерәк тагы да зуррак максат бирә кирәк. Бер бу юлны таптадыгыз бит инде сез. Кажется, анда тоже әлләкемнәр түгел. Казаннар чаллар белән түгел, Актаныштан эшләп тә бүген анда катнашып бүген җиңеп була. Шуның кебек безнеке дә шулай. Бер нинди кыенсынсыз, бер нәрсә бармаенча матур итеп әзерләгәндә эшләгән эшебез бар. Сез аны республика күләмендә дә достойно итеп үзегезне күрсәтә аласыз. Мин пока белмим, кем җиңгәнен кайсы номинациядә тамашсыз бирсәләр әйткәнмен, күрсәтәм кем җиңгәнен. Теләкләр әйбәтләп, но пока бөтенегезгә дә рәхмәт катнашканыгыз өчен, үзегезнең эшегезне яратканыгыз өчен, яратып башкарганыгыз өчен, киләчәктә дә шулай үзегезнең профессиягезгә тугры калып, балалар тәрбиясенә керткән өлешегез тагы да матурак һәм баерак булсын. Рәхмәт сезгә. Гафурова Алсу Ильгиз кызы, Актаныш башлангыч мәктәп балалар бакчасы сыйныф җитәкчесе, Миңнеханова Светлана Шәйхтимер кызы, Тәләкәй токымы белем бирү мәктәбенең сыйныф җитәкчесе. Вафас кызы, Дактылашык токымы белем бирү мәктәбенең сыйныф җитәкчесе. Нәгыймова Зилә Әтфәр кызы, Татар Ямалы токымы белем бирү мәктәбенең сыйныф җитәкчесе. Светлана кызы, Югары Яхшы токымы белем бирү мәктәбенең сыйныф җитәкчесе. Мөфтиева Гөлнара
Галиевас кызы, Бойсарда Кумами белем бирү мәктәбенең сыйныф җитәкчесе. Галиева Шупан Шәйханның кызы, Татар Суурта Кумами белем бирү мәктәбенең сыйныф җитәкчесе. Фатхилова Алсу Фердәвис кызы. Хөҗҗәтов Нәгыйм Касымулы, Советлар Союзы герое, Хәсән Заман исемендәге Актаныш кадет-интернат мәктәбенең сыйныф җитәкчесе. Гыйльфанова Гөльяр Ринат кызы, аерым фәннәрне тирәнтен үзләштерүле, 2нче Актаныш урта гомуми белем бирү мәктәбенең сыйныф җитәкчесе. 3нче урын Акмалова Азирә Хәбиб кызы, Ушу урта гомуми белем бирү мәктәбенең сыйныф җитәкчесе. 2нче урын Халимова Изалия Изаин кызы, сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының сыйныф җитәкчесе. Һәм 1нче урын Галиева Ленара Рафаэль кызы, 1нче Актаныш урта гомуми белем бирү мәктәбенең сыйныф җитәкчесе. Şeşeler, Allah yazılar bilgen, ağlı mütlerilgen gözlerine. Aklı gözler, aklı gözler bozdan, ömür özün indi gözlerine. Bir-iki şadnalık gına şuшы сәхнәдә без ел укытучысы номинацияларын котлап киткән идек. Узган елда нәкъ шушы сәхнәдә булды. Һәм менә минем инде bütün монда мәктәп директорлары утыра. Миңа алышка зур рәхмәт әйтеп китәсе килә. Иманым камил, бер генә районда да район башлыгы үзе һәрбер мәгъриф буенча һәрбер конкурс мал. Ул нинди генә эшчәнлек булмасын, һәрберсенең башында үзе торып, һәрбер менә без бәйгеләргә иток ясаганда килеп, ул сезнең белән очрашып, үзенең әйтер сүзен әйтеп, һәм инде шушы бүләкләү тантаналарында катнаша. Бу бит инде чыннан да, хөрмәтле коллегалар, безнең үскә зур җаваплылык йөкләнә дигән сүз. Без инде аны чыннан да күңелебез белән аңлыйбыз, һәм инде үзебезнең матур эш күрсәткечләрендә без инде аны дәлилләп киләбез дип әйтеп китәсе килә. Шуңа инде алып сезгә бик зур рәхмәтне җиткерәсе килә. Чыннан да менә без бик борчылдык, сыйныф җитәкчесе номинациясе инде ул республика күләмендә бу ел төшеп калгач инде безнең инде илебезнең башлыгы аңа зур әһәмият биргән вакытта безнең Татарстан уздырмый, менә Юнаш билгеләп китте. Без инде аны үз югарылыгында Алла бирсә, укытучылар бәйрәмдә тагын билгеләп үтербез. Чөнки безнең менә сәхнә тутырып чыктылар, һәрбер мәктәптән безнең шушы номинацияләрне слайдтан да күргәнсездер. Шушы номинацияләр безнең һәрбер мәктәптән безнең класс җитәкчеләребез катнашты һәм матур нәтиҗәләр күрсәтеп киттеләр дип билгеләп үтәсем килә. Чыннан да безнең узган елда зона нәкъ шушында булган иде, шушы залда бик матур итеп бергәләп иток ясаган идек. Һәм безнең 5 җиңүчебез булган иде зонада, һәм алар республика күләмендә дә үзләренең нәтиҗәләрен икесе аклап беренче урынга кергәннәр иде. Шуңа район башлыгының да талабын ишеттек, юлламасын ишеттек. Biz инде бу ел берничек тә бу нәтиҗәдән кимрәк нәтиҗә бирә алмыйбыз. Сез менә монда утырасыз, хөрмәтле җиңүчеләребез безнең 3 юнәлеш буенча директорның тәрбия буенча урынбасарлары, өстәмә белем бирү укытучылары безнең һәм шулай ук педагог психологларыбыз республика күләмендә районның данын яклаячаксыз. Шуңа менә үзегез дә менә бу бүген очрашу старт булып торсын иде сезгә. Мәктәп җитәкчеләре монда утыра. Әзерли торган, конкурска әзерли торган командаларыгызны туплап, ныклы әзерлек белән аларны инде зона бәйгеләренә һәм республика этапларына әзерләсәгез иде. Нинди дә булса, ярдәм кирәк булса, әлбәттә без бергә, шуңа итеп бергәләп фикерләшеп, без инде матур итеп бу этапларга да әзерләнербез дип шандырасы килә. Минем инде озын сүзнең кыскасы, барыгызны да чын күңелдән тәбрик итәм. Ул инде нинди генә һөнәрне алма,
менә шушындай профессиональ конкурслар ул. Чыннан да ул инде һәрбер юнәлештә, менә безнең инде укытучылар тәрбия юнәлешендә бүгенге көндә ул үз эшенең остазы икәнен дәлилли торган шушындай конкурслар. Алар һәрбер юнәлеш буенча бар һәм инде аның иң баетылганы, бик күп мөмкинлекләр бирә торганы, әлбәттә ул безнең мәгариф юнәлешендә. Сезгә барыгызга да сәламәтлек телим, киләчәктә дә бергәләп, иҗади булып, матур итеп бергәләп иҗат итәргә ясын һәм балаларны яратыгыз, балаларыбыз сәламәт булсын, югалтуларсыз, матур итеп 2020 елларына бергәләп узарга ясын. Ирегіні балаларға берем, Хөнәр бәйгесенең өстәмә белем бирү педагогы номинациясында 9 өстәмә белем бирү педагогы чыгыш ясады. Лауреатлар сәхнәдә рәхим итегез. Мөхәммәдиев Дилшат Сәгитҗан улы, Актаныш балалар җитәкчесе өстәмә белем бирү педагогы. Хüsnüddинова Гүзәл Фәрит кызы, Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының өстәмә белем бирү педагогы. Искушина Римма Рәсим кызы, Советлар Союзы Рәйхәсе заман исемендәге Актаныш кадет интернат мәктәбе өстәмә белем бирү педагогы. Хасанова Наилә Назиф кызы, Актаныш балалар иҗат үзәгендә өстәмә белем бирү педагогы. Хаҗиев Рауил Фәгыйҗан улы, Рәшит Актаныш педагогик белем бирү мәктәбенең өстәмә белем бирү педагогы. Бүген Казанда ярышта иделәр. 5-нче урын Әнварова Динара Фигать кызы, Актаныш балалар иҗат үзәгенең өстәмә белем бирү педагогы. 2-нче урын Яманов Раил Рамил улы, аерым фәннәрне төнләштерүле 2-нче Актаныш педагогик белем бирү мәктәбенең өстәмә белем бирү педагогы. Һәм 1-нче урын Муллахмәтова Илүзә Мирзаханиф кызы, Актаныш балалар иҗат үзәгенең өстәмә белем бирү педагогы. Унике тәрбия эше буенча директор урынбасары чыгыш ясады. Лауреатлар: Минникаева Елена Робинзон кызы, Марисол Светлана белем бирү мәктәбенең тәрбия эше буенча директор урынбасары. Җәмилова Розалия Галипҗан кызы, Бугадыр белем бирү мәктәбенең тәрбия буенча директор урынбасары. Вахитова Зәлинә Назиф кызы, Кучи урта белем бирү мәктәбенең тәрбия эше буенча директор урынбасары. Beşinci урын Хужина Илсия Бифас кызы, Татар Суксуа урта белем бирү мәктәбенең тәрбия эше буенча директор урынбасары. Икенче урын Әмирова Азия Наил кызы, Байсар белем бирү мәктәбенең тәрбия эше буенча директор урынбасары. Birinci урын Хыжжанов Илназ Наил улы, Birinci Актаныш белем бирү мәктәбенең тәрбия эше буенча директор урынбасары. Хәзерге заман таләпләренә туры килә торган үзебезнең гореф-гадәтләрне, үзебезнең тарихны белә торган шәхесләрне тәрбияләргә
Şuшы балаларны, шушы шәхесләрне тәрбияләүдә биредәге утырган педагогларның, укытучыларның бик зур эше күренеп тора. Хабибуллина Сөнбел Габдулла кызы, Газизова Ләйсән Фидәис кызы, Күче уртагы мәми белем бирү мәктәбенең педагог оештыручысы. Һәм 3нче урын Җәмилова Розалия Варифҗан кызы, Богадүле мәми белем бирү мәктәбенең педагог оештыручысы. Урын Хәҗиева Гөлчәчәк Нур Хәмәдул кызы, аерым фәннәрне тирәнтекләштерүле 2нче атнаныш уртагы мәми белем бирү мәктәбе педагог оештыручысы. Һәм 1нче урын Әмирҗанова Әлфирә Миргалим кызы, 1нче атнаныш уртагы мәми белем бирү мәктәбенең педагог оештыручысы. Шәкертдинова Ләйсән Халид кызы, Ихлас хезмәте педагог психологы, Актаныш балалар иҗат үзәге. Һәм 1нче урын Хабибуллина Айгөл Марат кызы, аерым фәннәрне тирәнтекләштерүле 2нче Актаныш уртак мәми белем бирү мәктәбе педагог психологы. Җирем